Озын гомер кешегә нәселдән, геннардан бирелә ди галимнәр. Гасырлар аша үтеп тормышның ачысын төшесен татыган хәлдә дә киләчәккә оптимист карашын, күңел көрлеген югалтмаган кешеләр арабызда яши. Шуларның берсе Саиткул авылында яшәүче Фәкия Низамова. Хөрмәткә лаек ак әбиебез шушы көннәрдә үзенең 100 яшьлек юбилеен каршы алды. Аны бу зур илаһи бәйрәме белән район ветераннар советы рәисе Анатолий Романов котлады һәм дә инде бүләкләрен тапшырды. Ишкар авыл советы биләмәсе башлыгы Рөстәм Ногманов та юбилярга иң изге теләкләрен җиткерде. Фәкия имам кызы гасырлык гомерен яшь буынга белем һәм тәрбия бирүгә багышлаган. Саиткул башлангыч мәктәбендә укытучы булып эшләгән. Тормыш иптәше Мирзахит Асрар улы белән 5 балага гомер бүләк итеп, тиешле тәрбия биреп, зур тормыш юлына бастырганнар. Бүген кадерләнкәй балаларының кадер-хөрмәтендә яши. Фәкия әбине 100 яшьлек юбилей белән ихлас күңелдән тәбрик итәбез. Аңа хәерле гомер кичереп, сау-сәламәт булып, балалары, аныклары бәхетенә сөенеп яшәргә Ходай насыйп итсен.